Бар дөрестлек, бар нәрсә булган ачыкланыр дип уйлыйм. Психологларга йөргәнең бармы син? Ташлыйм мин бу иҗатны дип. Машинага утырып җылаган да моментлар булды. Аларга шушы аерылышуны ничек аңлаттыгыз? Аксан тормышта әйткәндә миңа андай терәк булмады. Хатын-кыз психологиясе ул нинди? Гомердә кызарганым юк хәзер. Сәлам милләт, мин Әбри Хабриев, һәм сез ТНВ татарча социаль шелтәрендә «Әсин» тапшыруын карыйсыз. Һәм бүгенге кунагыбыз искиткеч тавыш иясе, менә дигән ир-ат, менә дигән кеше, чын кеше дисәк тә хата булмас, Руслан Кираметдинов. Сәлам Әбри. Шәһәрләрем? Аллага шөкер, үземнеке әйбәт, синеке ничек? Аллага шөкер, якын, ерак араларда якын дип килеп җиттек. Аллага шөкер, исән сау. Бик әйбәт, нәрсәләр белән шөгыльләнәсең, ниләр майтарасың? Безнең артист халкының нәрсә инде, һаман шул сәхнә. Гел юлда, менә әле концертларыбызны әкрен башлап җибәрдек. Аллага шөкер, әзерләнәбез хәзер инде әкрен Казанга. Безнең тапшыруыбызның асылы нидән гыйбарәт? Һәрбер артистка бирелә торган сорау. Иң беренче сорауларның берсе, син үзеңне яхшы беләсеңме? Яхшы беләм дип уйлыйсыңмы? Әллә башкалар синең турында күпкә яхшырак беләме? Мен өзімді яқшы білем, өзімнің ғамәлләрімні, өзімнің теге кәншеге тесім келейінде түрлі яқтанда өзімді яқшы білем деп, шет кіші бірадыр деп салайым де. Мен теге яшырып, недер нәрселер теге қошырып, теге үш сақылып, ашырып, теге сақылап яштыран кіші түгіл, менің нәрсе бар, шул бар, мен нәрсе ойлайым, шоны айтам. Яқшы, сен өзіңді әйбәт біләсің деп, әйбәт біләм деп санайсың. Ләкин безнең бит инде менә хәзер бөтенесе интернет белән бәйле. Социаль шелтәрләр дөньясында йөзәбез, ВКонтакте, тегендә, монда, YouTube, бөтен җирдә инде үзебезнең уңышларыбызны күрсәтәбез, гаиләбез белән булган фотосурәтләрне, дуслар белән төшкән, берәр мәҗлестә булганнар, бөтенесендә без бөтен дөньяга таратып күрсәтеп кенә барабыз, әйбит. Һәм инде бу дөньяда әлбәттә хейтерлар дигән кешеләр бар. Һәр вакыт тузга язмаганны язып, һәр вакыт тырнак астыннан кир эзләүче, пычрак эзләүче кешеләр. Синең хейтерларга мөнәсәбәтең ничек? Минем уңай дип карыйм инде, чөнки менә үземнең соцсетьләрдән карыйм, минем анда теге начар язучылар әле бик теге күп түгел. Мен инде үземдә шакатам. Үземдә кай вакытта уйлап торам, язып инде бераз. Но негатив булай да шуның өчен теге уңай карыйм, кеше минем уйлавымча үзенең фикерен бөтенләй ничектер бар иде, уйлап теге үзенең фикерен әйтә, кемдер анда теге. Ну мен бар төрле хейтерлар, ул теге негативтан да яктан да яза, аннарысын ул кай берәүләр вообще тузга язмаган әйбердә язырга мөмкин. Менә шушы тузга язмаганнарга, тузга язмаган нинди фикерләр ишеткәнең бар? Мин нәрсә дип әйттем инде. Язсыннар, ул теге һәр кешенең үз эше диләр. Мин андый кешеләргә игътибар итмим менә шул. Хейтерларга җавап бирәсеңме син? Юк. Гомумән аларның бит тотальный игнор. Аларның бит ачулары чыга. Бик катачылары чыга. Алар бит кытырган сайын кытыра башлый. Җавап язмасаң сайын тагы да кытыралар әле. Җавап язмасаң икеләтә теге ачулары чыга. Яхшы, әлеге тапшыру кысаларында тикшерербез. Үзеңне яхшы белерсең микән, беләсең микән, юкмы икәнлеген шушы тапшыруыбыз кысаларында санап карарбыз. Һәм инде синең белән бергәләшеп беренче турга кирип китәбез. Аның исеме Әсин. Таныдыңмы? Беренче турыбыз Әсин таныдыңмы дип атала. Без сиңа 3 фотосурәт күрсәтәбез. Шушы 3 фотосурәт синең социаль шелтәләреңдә кайчандыр урнаштырылган фотосурәтләр. Ләкин аларның берсе Photoshop белән эшкәртелгән һәм андагы синең белән төшкән бер шәхеснең йөзе икенче кеше йөзенә алыштырылган. Син шушы фотосурәтне танырга, белергә тиеш. Әйдә менә беренчесе менә шушыннан башлыйк әле. Хәния апа Фәрхи белән төшкән искиткеч фотосурәтең бар, ничәнче елларда икәнлеген хәтерлисеңме? Хәзер әйтәм, бу 2000-дә 11-10 еллардыр. 10-11 еллар. Бу кайда бу? Бу Казанда пирамида. Пирамида дип уйладым мен әйбит. Бу берәр зур чарадан, зур концерттан соңдыр дип аңладым. Бу Болгар
концертта булдым икән, Болгар радиосының концерты булдым икән, ТНВ оештырган концерт булдым икән. Шул икесенең берсенең бер концерты. Хәния проблемалар аралаша идеңме? Ну, күргәчтә сөйләшеп тора идек инде, сөйләшеп тора идек. Аның аралашу үзе бер рәхәт иде бит ул. Ул җайлы, ул җиңел, ул рәхәт кеше иде. Простой гади кеше. Ул һәрвакыт киңәш бирә иде. Аның белән теләсә кайсы темага сөйләшеп утырып була иде. Ул юморны, шаяруны аңлый торган искиткеч артистларыбызның берсе иде, урыннары җмакта булсын. Беренче фотосурәтне исеңдә калдырдың. Калдырдым. Яхшы. Икенчесенә күчәбез. Син монда Данир Сабиров белән. Данир Сабиров белән бу кайсы концертлар залында? Бу 12 инде бу. Я бу Никстога, бу Уфада. Уфада. Мин да беләм. Бу Данир түгел икән беләм. Бу Данир түгел. Кем соң бу? Данир бит әнә. Я, ну, шын фотографияда бу фотошоплар фотографиясы. Син моны фотошоп икәнлеген фотошоп дип уйлыйсың, идеме? Әйе. Кем белән соң син монда? Фирдус белән. Фирдус белән. Ярарга карарбыз, белербез, дөрес микән икәнен. Ярар, Уфада дидең син моны? Әйе, Уфада. Яшьләр үзәге, яшьләр элек яшьләр дип атала, юбилейный. Юк, бу ни Огни Уфы. Огни Уфы. Әйе. Яхшы, нинди концерт иде бу? Бу хәзер Уфа хит үткәргән бер концерт иде бу. Яхшы, монысын да кыстырып куябыз. Өченчесе. Я, таныдыңбы? Таныдым. Без легендар шәхесебез Салават абый Фәтхетдинов. Салават абый белән мөнәсәбәтләр ничек? Салават абый белән әйбәт, бу фотография Тәклим апаның әнисенең юбилеенда Башкортстан Республикасы Аксаид авылында. Син бөтенесен дә хәтерлисең, хәтерең әйбәт? Әйбәт, минем зрительный память яхшы. Яхшы. Мин кая барам сразу. Булай, менә шушы фотодагы сурәтләнгән артистлар белән аралашасыңмы? Аралашам? Еш аралашасыңмы? Еш концертларда күрешкәч аралашабыз инде без. Әйе, күбрәк Фирдус белән инде безнең мөнәсәбәтләр әйбәт, без сөйләшеп торабыз, шалтыратышып торабыз. Шул, аның теге тормыш иптәше бит инде миңа туган, Резидә. Шулай менә сиңа мин әле анысын белмәгәндә идем. Яхшы. Дөрес җавап иде бу. Син бу фотосурәттә Фирдус Ямаев белән Фирдус әле монда гомумән бик яшь күренә. Бу яшь вакытлар әле. Яшь вакытлар әле бу. Искиткеч, хәтта Фирдус синнән бәләкәйрәк тә. Бик зур рәхмәт. Сине хәтерең әйбәт булганлыктан менә тагын берничә сорау белән сине сөендерәсем килә. Бәлкем сөендермен, бәлкем көендермен. Монда синең аралашып, дуслашып яшәгән артистларың. Андый артистларың сәхнәдә күпме? Сәнгать дөньясында гомумән алганда сорасак. Күп түгел. Мин теге ничә әйтим инде? Иҗатташ дуслар. Менә гомумән теге иҗатташ. Мин мәсәлән әле соңгы вакытларда синең иҗатыңны карый башладым, менә юморларың, ниләреңә элекке теге Моңарчы карамый идем. Моңарчы син миңа кызык түгел идең. Менә хәзер карый башладым. Хәзер инде үземә чөнки безнең хәзер концертларыбызны алып баручы юк. Хәзер бөтен әйберне үз өстенә алдым. Ниндидер теге яңалык, ниндидер теге сүзләр, һәрбер алымнар. Менә кайдан инәсез икән. Барыбер, сез бит инде юмор остасы, сездә тел байлыгы көчле, һәм инде безгә ул үземә инде мин бик кирәк дип саныйм. Ул сиңа гына син булай да матур сөйләшәсең. Ләкин безнең эстрадабызда теге сөйләшә алмаган, сөйләшә белмәгән артистлар бик күп. Аларга ул мәдрәсәдә кирәк. Сөйләм сәнгате, сәхнә теле дәресләре үткәрү бик кирәк. Син Аллага шөкер, синең белән рәхәтләнеп Софт татар телендә нинди генә темага кирәп китмә, син белән аралашып була, синең телең чиста, синең телең матур, синең телең саф. Шуңа күрә монысы өчен сиңа аерым бер рәхмәт әйтеп кулыңны кысыйм әле. Андый артистлар бездә сирәк, алар күбрәк булсын иде дигән теләктә каласы килә минем. Менә артистлар, яратмаган артистларың бармы? Юк, мин теге яратмаган андый теге артистларым минем юк. Һәрберсенә хөрмәтем бар, һәрбер кеше үз эшен эшли. Теләп эшлиләр, минем уйлавым буенча, һәрбер кеше үз эшен эшләргә лаеклы. Минем моны яратмыйм, мин дигәнем белән эшләмим, мин моның белән йөрмим дип, минем андай гадәт юк. Мин һәрбер кешенең эшен мин нитәм инде, хөрмәт итәм. Менә редакторларыбыз казып чыгарган бер мәгълүмат. Шаян ТВда чыккан
килде китте тапшыруында Эльмира Нағимова иң яратмаған артистың кім деп сұрағаш, Руслан Кераметтинов деген. Мен жеткіргендер енді ешіттім мен. Нәрсе деп жауап қайтарасың? Нәрсе деп жауап қайтарым енді. Теге менің жауабым бір сөйлейін ол нәрсе. Мен яратпаған артисті мендер бәлкім таған кімдер бардыр, но именно ол бит мен айтқан. Мен мәселен алай деп айтмаймын, мен теге яратмаған артистім, мен ғұмбан теге. Сен конфликтларға кірерге тілемейсің бір кіші білінді. Сен конфликтларға кіре тұрған кіші түгіл деп аңладым. Жоқ, мен алай теге. Мен өзімнің айтқан соң мен ұшырағының yüzüne қарап айтам. Теге орта нәрселер теге 200 кіші болып, кішқырып еріп нәрселер нәршылай. Менің теге сөйлер айберім бек көп. Дұрысын айтканда мен көп айбер сөйлей алам. Har бір теге кіші турында да, mesela aның турында да сөйлерге мүмкін. Но мен сен сірлерін сақлай тұрған кіші. Сірлерін сақлайым да, һәм теге айталар бит. Үрген сайын теге сен де анаға қарап құжаяққа басып тұрмысың бетінде. Шоның үшін шундай айтым бар бетінде, ол теге халық тілінде де сен таш белән саларда аш белән қайтарға тырыш деп. Безнең әниләр шулай өйрәтте mesela. Безне шулай өйрәттеләр инде безнең. Шуның өчен аның дәрәҗәсенә төшәсем килми менә шул. Менә шушы темага, сезнең мөнәсәбәтләр темасына кирип киткәч, бирмичә булдыра алмыйм бу сорауны. Ул гаилә таркалу, ул әлбәттә ике кеше өчен дә авыр әйбер. Бигрәк тә ул балалар өчен авыр. Менә балаларга шушы аерылышуны ничек аңлаттыгыз? Ничек тәкъдим иттегез? Бу дөресен әйткәндә, мен уйламыйм, что ике кешегә дә авыр дип. Беренчедән мин гаиләне ташлап киткән кеше түгел. Мен балаларны үстергән кеше, балалар минем белән үскән кешеләр садигында бөтен туу белән инде безнең минем әни үстерде, без инде үзебез концертлар белән барганда да, концертларны йөргәндә гел әни карады. Әни инде хәтта эштән дә китеп безнең балаларны карый башлаган инде. Без үзебез гастрольдә йөргәндә инде. Но мен mesela теге тыңлап торам да инде кайбер тапшырулардан мен кай вакытта күлеп та алам, инде кай вакытта теге елмаеп та алам. Теге авыр булды безгә булды авыр. Бу теге ике кешегә әйттем тәресен авыр булгандыр. Монда авырлыгы миңа күбрәк төшкәндер. Чөнки бу көтелмәгән хәл булды. Менің үшін бары психология бойынша да ир кіші андай біріне ауырдан қабыл етті, биг ауырдан қабыл етті, шынки мұнда ең ауыры нәрсе де болды, әлі ол қазірда қой вақытына көңіліне кіра, балаларының өскәнін, мына шушы қазір самай теге матур вақытлары, мәктәпке кетті бетінде бірінші классқа тәмді шақлары, шуны көрмәу мына шушы қой вақытына жанына кіріп ала. Демәк, балалар белән сирәк күрешәсең. Юк, әле менә кичәгә дә илтеп куйдым, миндә иделәр. Яхшы, демәк, аралашып, аралашабыз инде Ясмина инде килгән сайын әти, кайчан кайтасың, сорау да бирә, кайчан. Мен инде теге ул сораулардан әзрәк теге шуышып кына кызга инде матурны әйтәм. Ну, үземчә инде. Шул. Травма ясамый торган. Юк, мен теге анда каты бәрелеп төртелеп әйтмим. Мен һәр чакта әнең дә тында хезмәт итәм, әбең дә тында хезмәт итәм, сүзләреннән чыкмагыз дип әйтәм. Һөнәрләре бармы балаларыңның? Нәрсә белән шөгыльләнергә яраталар? Һәрбер баланың бит инде үзенең рус телендә хобби дип яңгырый, татар телендә бит инде шөгыль дип атала. Кемдер рәсем ясый, кемдер музыка белән шөгыльләнә, кемдер бию, кемдер спорт. Синең балаларың нәрсә белән шөгыльләнергә ярата? Әле малай бәләкәрәк чакта, менә шул садикка йөргән вакытта біз аны үзебез белән алып чыгайдык концертларга. Салянк менә балалы салянклар үткәргән анда шушма бой әрәмәрик дигән җырны миңа кушылып җырлый иде инде. Берничә концертка да бардык. Теге ничектер җырга бар иде теге кызык. Ну, хәзер дә бар ул. Ну, хәзер инде теге олыгайган сайын, үскән сайын инде. Халыкта шундый бер стереотип бар бит инде, артист баласыннан артист туарга тиеш инде ул дигән. Бар анда стереотип бар, но минем уйлавым буенча күңелне нәрсә теләр, шуны эшләр. Шуның өчен теге, мәсәлән, мин дә теге бар җырга моңга гашык теге җырларга, нитергә. Әни дә әйтеп карады, Руслан улым да әйтә, бер техник профессия алып карыйбыз микән, укытып карыйбыз микән. Юк әйтәм, күңелемдә сек менә монда тартмый. Мин әйтәм, җыр белән әкрен шунда булса була, булмаса юк дигәндәй. Шуны менә шулай әйттем. Ясмина инде безнең инде ул Пластилин, шириянарда пластилин. Ой, сөйләмә. Амма нәрсәгә ясамыйлар. Бүтән ишекләргә ябыштырып итеп теге.
Анарасы шул рәсем ясый инде, рәсем ясый. Барган сайын кибиттә яшыл пластилин я краска алабыз. Демәк, барыбер сәнгатьнең бер юнәлешен үзитә. Яхшы. Шулай булсын. Бүләкләр белән сөендерәсеңме балаларыңны? Сөендерәбез. Менә Алла берсә, скоро тиздән Камилнең туган көне була бит инде. Әсмәнең туган көне безнең Татарстан көнендә туган бит инде. 30 август. Зур теге ул бит инде бала чаганы шектеге магазинга кибеткә керәсең дә, монсы кирәк, монсы кирәк, бусы кирәк. Мәктәп нәрсә кирәк? Теге басканда берни прилавокта теге детский мирда зур гына шундый бер ни тора. Теге замок моенда йорт инде теге легасы монда теге. Сарай. Мәйтәм, кызым мәйтәм. Алам мәйтәм, мен нәрсә бит уйнамыйсың мәйтәм. Бәҗә алнада. Сатып аласың, тыныч шансың дип көлә. Ал деген төзелеп куелар ул. Ал дегенде хәзер бу миңа 1-2 көн видео төшереп җибәрде. Әти уйныйм әле мин диде. Сымысы җыеп куйганнар. Зирәгәгә алган. Хәзер кичәсерем малайдан уйныйм мәйтәм. Юк, инде шунда теге карап китә, шунда тора инде ул. Ул бит инде менә гаилә таркалгач, үземнең дә берничә дустымның шушы халәттә яшәүләрен күрәм, сизәм, тоям. Алиментлар темасы китә, тегесе, монысы аерылганнан соң хатыннары, элекке хатыннары акча суыра башлый, итә башлый, син балаларыңа ярдәм итеп торасың. Гел ярдәм итеп торам. Һәм ярдәм итүдән бер кайчанда минем хакым юк аларга ярдәм итмичә тору, чөнки алар бит минекеләр. Алимент темасы. Алиментка анса үзенең шинде бирә икән, бирсен, бирмәсә юк икән. Тик әлегә Әлегә пока юк. Мин теге әйтәм бит инде, һәрбер җибәрелгән әйбер минем үземдә теге күреп торалар, карап торалар дигәндә, менә мәктәпкә 1-нче класска китте. Минем дә матди ярдәм тиде. Теге мин Бушмаска үлем хакым юктыр дип. Чөнки алар минем балалар. Ярый, бу теманы ябыйк та, синең йөрәк яраларыңны актармыйча, җиңеллек белән чираттагы турыбызга, икенче турыбызга күчик. Аның исеме Әсин. Беләсеңме дип атала. Рузан, әйдә менә җәйреп утырган. Утыр әле син дә шулай, җәйреп. Шуның өчен ясалган диваннар бит инде. Менә үзебез шәрәхәтләнеп авылдагыча. Синең ничә җырың бар? Гомумән алганда, санаганың бармы, исәпләгәнең бармы? Бер дөресен әйткәндә санаганым юк. Ничә альбом чыгардың инде? Бер альбом чыккан әле теге компакт дисклар чыккан вакытта, бер альбом чыкты, анда кердем. Ярак, 2000нче еллар. Компакт дискларның популяр булган вакытлары. Берничә уңышлар керде анда. Ну булай шутласаң бер 50ләп, 60лап җыр бардыр. Яхшы. Иң популяр җырың нинди җыр дип уйлыйсың? Бәгырең таш булса инде ул, шул җыр. Анарга клиптар төшерелде бит инде. Анарысы икенчесе менә әле күптән түгел әле чыккан җырларның берсе, Бунар Шариповның язган "Сөюемне аңларсыңмы" дигән. ВКонтакте социаль челтәрендә Руслан Кераметдинов дип җыйгач, иң популяр җыр буларак кайсы җыр чыга дип уйлыйсың? Кайсы җыр тора дип уйлыйсың? 3 вариантым бар. Беренчесе Томан, икенчесе Сөюемне аңларсыңмы? Һәм өченчесе бер диелгән. Бу бер җылы сүздер. Шулайдыр. Или бер көндә гомер. Белә, ансыны хәзер менә Монда ике берлек бар, так. Менә шушы 3 вариант арасыннан берсе иң популяр җыр буларак ВКонтактеда күрсәтелгән. Минем уйлавым буенча "Сөюемне аңларсыңмы" дигән җырдыр. Сөюемне аңларсыңмы дигән җыр дип уйлыйсың, юкмы? Юк икән шул. Томан. Томан синең иң популяр җырың ВКда. Менә бу җырга аерым бер басым ясасаң да буладыр миңа калса. Бәлки. Кеше дә яратып тыңлый бит. Әле чөнки мин ничен теге "Сөюемне аңларсың" дигәч, радиода ешрак ул яңгырады. Мәя? Соцсетьләрдә менә гомәл икештерлек. Шәхсән мин бу җырны ишеткәнем юк. Томан нәрсә турындагы җыр ул? Адаштырып йөрмә томан, күңелемә тимә һаман, чыкма зинһар минем юлыма. Томаланса күзләремдә мәхәббәттән томалансын, бәхет булсын минем кулымда. Шул бәхәббәтең дә. Безнең эстрадада 80% шул мәхәббәт инде. Аллар нәрсә башватасы да. Безнең халык, татар халкы артист дөньясын, артист тормышын тикшерергә ярата. Артист турында җин гайбәтләр чыгарырга ярата. Һәм инде артистның акчасын да санарга ярата.
Артистның акчасы күп инде, аны алар бит гелтегендә, гелмында чыгыш ясап йөриләр. Бер карасаң банкетта, бер карасаң концертта көненә 3-4 банкетка барып җырлап киләләр. Акчалары миллион, кая куярга белмиләр. Тегеңә ярдәм итсәләр, монда ярдәм итсәләр, китә тезелә. Чыгымнарның нәрсә икәнлеген күп кеше аңлап бетерә алмый. Менә синең төркемеңә концерт оештыруда чыгымнарга күпме акчаң китә? Менә сөйләп бирәләр хәзер. Ох, сез имансызлар. Юк, мин алай сөйләргә яратмыйм. Минем элегелектән шундый принцип бар. Мин кеше акчасын jutламыйм һәм инде үземнекен дә күрсәтмим. Мин нәрсә алганымны, нәрсә эшләгәнемне, теге мин андый бер белән мин теге мактанырга да яратмыйм. Маугырга да яратмыйм. Маугырга да яратмыйм. Шуның өчен расходлар күп. Менә шулай. Әйдә менә әйтик әле дөрестән дә менә артист тормышын алып бару өчен, концерт дөньясын алып бару өчен күп акча кирәкме? Күп акча кирәк. Күп кенә түгел, бик күп Бик күп кирәк. Әсәс шулай. Ялгышмасам, уртача бәядән генә алсак, бер җырны эшләп бетерү өчен бу җырны сатып алып, аранжировкасын эшләп, студиягә килеп яздырып, кеше тыңлый торган дәрәҗәгә җиткерер өчен ким дигәндә якынча бер 50 мең акча кирәк. Миннәк шулай. Бер җыр бу. Безнең фикерләр Ел сайын концертыңны яңартасың икән, ким дигәндә бер 5-6 җыр кирәк. Менә сиңа 250-300 тәңкә. 5 ел элек булган Руслан Кераметдинов белән бүгенге Руслан Кераметдинов нәрсәсе белән аерыла? Күп әйбер белән дә аерылалар инде. Теге хәзер Әйдә менә төп 3 әйберне әйтик. Фикер туплау шуның белән бәлкем аерыламдыр хәзер, чөнки күзләр күп әйбергә ачылды. Шуның өчен теге элегрәк, мәсәлән, бәлкем шулайрак әйтсәм, шулайрак эшләсәм, хәзер инде, мәсәлән, бөтен әйберне теге төпләп, уйлап инде теге олыгайган сайын теге акыл керә диләр бит инде, ул дөрес хак сүзләр икән. Шуның өчен һәрбер уңышсызлык аша, һәрбер яра аша, һәрбер тормышта барлыкка килгән китәкләр аша кеше тәҗрибә тупый. Минем уйлавым буенча, менә шундай әйтем бар бит, тырманы урап узган кеше тәҗрибә туплый алмый. Шуның өчен дә без тырмасына да бастык. Төрле хәлләр булды тормышта, ул сынау булырга тиеш һәрбер кешедә, чөнки шушы сынаулар гына аша үтсәң, кемдер кеше менә үзе әйттең бит әле, син сына, сыгыла, булай теге, булмый тегеләй булай. Мин бит инде мәсәлән күзәтәм, минем дә теге дуслар арасында бар, байлар да бар, мысы да бар, төрлесе дә бар. Ул байларның ул шушы байлыгын бит инде җиңел генә эшләгән әйбер түгел. Шулай инде ул берничә тапкыр абынган, ул берничә тапкыр анда тоже төшенчәлеккә әзрәк бирелеп талган, аннарысын читер барыбер киҗиеп, әкрен-әкрен сыгылмыйча, сынмыйча, үз юлынан тайып талпынмыйча, моторын әйттереп, уже тәҗрибәләрен туплап, шулай әкрен эшләп башлый. Иратның психологиясе хатын-кыз психологиясеннән кискен аерыла. Ират бик тиз сына. Бик тиз сына Ират. Иратны бетереп ату өчен бик аз гамәлләр кирәк. Ират сынмас өчен, Ират төшенкелеккә бирелмәс өчен, аның янәшәсендә терәк булырга тиеш. Терәк булырлык бер кеше. Дус мул, туган булырга мөмкин, яраткан кешесе булырга мөмкин. Синең тормышыңда мондый терәк була алырлык кеше бар дип әйтә аласыңмы? Һәм булса ул кем? Минем тормышымда андай терәк вообще булмады. Гомумән булмады. Мин ансын теге ничек түзеп яшисең син? Мин авыз тутырып әйтәм, терәк, ул минем гомумән терәк минем өчен булды әти-әниләрем. Менә бу шәхсән тормышта әйткәндә миңа андай терәк булмады. Терәк кеше ничектер теге менә сине күтәреп, менә син шулай булдыра аласың, син шулай эшли аласың. Син шундый ул әйбер булмагач, әзрәк күңел китеп алды. Шуның өчен мин вообще әйтәм, ташлыйм мин бу иҗатны дип, аннарысын урманга киттем, техниклар алдык, КАМАЗлар диләр, әкрен-әкрен шунда эшли башладык. Где-то 2 ел дәвамында мин аны эшләдем. Аннарысын
Belki şu işlevinin faydası da degender, kirden işiktер ilham kildi. Мен şundan dertlenip kirden... Orman bitinde ol ilham şıganağının birisi. Evet, iyi. Anlarsın, akırıngına men eklerge ettim, etem yoğun kaplayım, etem biz işlesegez işlegez, etem men akırıngına giderim şunda, çünkü men köngül şunda tardı. Kayber artistlar үзләренең популярлыгын саклап калу өчен һәрвакыт ниндидер яңалык кертергә тырыша. Я җырлау алымнарын үзгәртәләр, иҗаттагы юнәлешләрен алыштыралар. Синдә мондай бер күзәтеләме? Синдә үзгәреш бармы? Безнең үзгәреш зур, гомумән безнең концертта үзгәреш. Безнең мин быелны, былтырында менә музыкантлар җыйнап битендә, минем беренче аранжировкада юк. Bütün bizning bütün muzikasi butunlay tire kelish o'ynaydi. Demak, tire konsert qilib, tire tovushli konsert qilib bo'lsa, senga kerak kerak. Munda полностью vokalda tire indi, chunki unda plus qo'llanib bo'lmay bir nechta tire instrumentlarga Allohga shukr, mana Alloh tag'ala bor deb sanayman, shunday muzikant yigitlar menga mana to'g'ri keldi. Chunki muzikant tobu hozir mana shu tegi hozir ko'pchilik butunday Totar sırasında mebel, shkaf. Shuning uchun bizda mana shu yangilik deb sanayman, azroq stil bizning men kiritdim, rock and roll rock shunday stilda, chunki chet el ijrochilarini ko'ray boshladim. Men umuman bulayda yaratam tegi unda bizning rock muzika u chet el ijrochilari. Evet, alar bilan qiziqsanib, alarning tegi birlerini alıp indi. Demek xalqşan tavuş bilen sen hazır rockni tutashtirasiz. Rockni tutashtiramiz, no Totar koloritini yo'qotmaysan. Mana buni saybat ayber. Kimdir kirib ketdi, masalan, shunday stilga, anda Totar koloriti yo'qola. Kıskası kileşekte Ruslan Kirametdinov tarafından Muter! Ağır rock'tağı metal. Yok, anda metalik yok, anda yok. Bizde burada teki glamurun rock. Yaxşı, rahmat sana Bigzor. Biz Şirat'tağı turga koşik. Anam ismi, sen aytkan edingmi deb atala. Senin angamalariңнан, sotsial şilterleriңнан sen qaçandır aytgan sözlerini, frazlarını, cümlelerini, sitatlarını jıydıq, barladıq. 3 sitata var. Tek alarının birisi seniki tugul. Mana sana hazır şu sitatlarının birisini bilirge kerak. Men hazır biram-biram okuyayım. Ondan soň indi şu üçüsü arasından özüңники bulmaganını aşıqlarga tırışırбыз. Birinçisi. Eğer de turmuş yıllar için 100 sebep bire iken, yıllar için 100 sebep bire iken, sen ona yılmayır için 1000 sebep barlığını ko'rsat. Seniki mi bu? Yok mu bu? Kimden kadar biliyorsun sen? Bu menikidir deyip uylamayım. Hazır tuta. Bu meniki. Seniki de biliyorsun. Sen özün yazgan sözler mi bu? No, türlü var, indi benim de fikrim var. Dünyadan alıngan. Dünyadan alıngan, Yaxşı. İkinci frazı, ikinci aytilgan sözler. Dürüsün belki vakit uzu bilen söylerbiz. Söz için tugul. Kengeş etip. Yok, bu benimki tugul. Seniki tugul deyip oylaysan ya? Yaxşı. Üçüncüsü. Özümni gayipli deyip sanamayım. İrini iritkende xatın, şiritkende xatın diler. Ol мәлдә мен хатын-кыз психологиясын өйрәнергә, ни өчен шулай булганын аңларга тырыштым. Хәзерге кызлар төрле иллюзияләргә ышанып кияүгә чыга. Кызганыч, минем гаиләдә шушы иллюзиянең социаль шелтәрнең йогынтысы көчле булды. Точно меники. Тегесе бер меники булмандыр. Манасы сенеке дип. Баса меники. Дөрес сөйлисең, икенче әйтелгән сүзләр ул Ришат Фазли Әхмәтов авторлыгында. Тәтиш кеше белән таралышканнан соң әйтелгән сүзләр. Менә бу еллар өчен 100 сәбәп бирә икән, син аңа елмайыр өчен 1000 сәбәп барлыгын күрсәт. Нидән чыгып бу сүзләрне яздың син үзеңнең социаль шелтәреңдә? Нендер bir post çıkargayım bu aymen da. Sotsial şilterden alıngan sözler bu. Şuşa azrak көңіл толып алған моментler болды мекен, мына шоу тегі шушындай тегі қазір бек тегі қадірлеп та бітірмеймін, çünkü андай тегі бүтін түрде. Еш толаны көңілің?
Булгалы инде, булгалы төрле чаклар була. Әйтәләр бит. Булды төрле чак булды да инде узды. Ә күңел тулганда ни эшлисең? Күңел тулганда төрле хәлләр була. Машинага утырып җылаган да моментлар булды. Чөнки Менә әйтәләр, күп иратлар бит еларга курка. Елау бушанырга ярдәм итәме ул? Бөтен кеше дә елый. Бу әкият, то что әйтәләр бит ир егет еламый дип. Ул әкият. Бөтен ир кеше дә елый, без аны күрсәтмибез генә. Без үзебезгә теге кадр теге кеше күрмәгән җирдә барбер күз яшы да табып алырга мөмкин. Чөнки без бит тимер түгел. Өзең беләсең, бездә шул адәм баласы, бездә җан бар, бездә йөрәк бар. Чөнки мин гадел кеше. Ни? Benim bitne знак зодиака да стрелец. Йолдызлыгын укшы. Укшы. Мен гаделлекне яратам, дөреслекне яратам. Шушы дөрес. Бәрәп әйтәсеңме? Дөрес булмаган шушы әзрәк тормышта дөрес булмаган әйберләр, дөрес теге алдаулар булды, дөрес булмаган әйберләр булды. Шуның өчен кай вакытны теге уйлап куясың да күңелем тулып ала. Шушы ни? Дөрес булмаган әйберләргә инде. Минем уйлавым буенча бар дөреслек, бар нәрсә булган ачыкланыр дип уйлыйм. Менә синең әйтелгән менә бу озын цитатага күз салсак, ирне ириткәндә хатын, шириткәндә хатын диләр. Ул мәлдә мин хатын-кыз психологиясын өйрәнергә, ни өчен шулай булганын аңларга тырыштым. Хәзерге кызлар төрле иллюзияләргә ышанып кияүгә чыга. Кызганыч, минем гаиләдә шушы иллюзиянең социаль челтәрнең йогынтысы көчле булды. Ничек аңлатасың син бу әйткән сүзләреңне? Әле дөрес әйткән минем бер фикер. Бу бер фикер. Әле мен теге минем бу язган фикергә әле тагын фикерләрем бар. Но шусын аңлатасым килә. Әйе, дөресен әйткәндә шушы интернет челтәрләре ул күп кешегә начар яктан тәэсир итә. Нәрсәсе? Ну, чөнки анда дөресен әйткәндә дөрес булмаган әйберләр чыгару. Шулай бит менә Фейк яңалыклар. Фейк яңалыклар. Мин беләм, мәсәлән, анда кемнәрдер анда күп акчалар түләп, мәсәлән, анда төрле локацияларда төшәләр, төрле машиналар белән төшәләр. Һаманда теге кеше кызыктыру, һаманда менә мин диге Үзләренең әлеге машиналарны алырга мөмкинлеге булмаса да. Булмау, бу алырдан дип, беләсеңме? Ләкин баралар төшәр. Әйе. Шул иллюзияга кеше ышана. Шушы иллюзия артыннан бара, кызыксына, күзәтә. Әйе. Шушы ни өчен менә әзрәк дингә киреп аласым килә. Ни өчен безнең гомумән ислам динендә күп ограничениялар бар. Киртәләр бар. Шушы интернет челтәрләре ул теге үземә генә кагылган әйбернәсем килмәй, күп гаиләләрне таркаткан әйбер ул. Хатын-кыз психологиясын өйрәнергә ни өчен шулай булганын аңларга тырыштым. Аңладыңмы? Аңладым, үземә кирәклекне аңладым. Хатын-кыз психологиясы ул нинди? Мин хәзер әйтеп бирергә мөмкин, но теге күп кешеләр теге аңламаслар, ни. Бөтен гүзәл затларны да бер калыпка кертергә дә? Юк, кертергә ярамый, төрле кешеләр бар. Бу бу сорауга җавап бирмәм әле, теге үземдә теге сер булып калсын. Эшеңдә калсын. Эшеңне тырмап торачак бит инде менә хәзер. Менә минем гаиләдә шушы иллюзиянең социаль челтәрнең йогынтысы көчле булды. Бу нәрсәне аңлата бу. Ничек сезнең гаиләдә социаль челтәр нинди йогынты ясады? Шушы иллюзияләр ничек йогынты ясады сезгә? Матур тормышка кызыгу менә шул. Менә мин әйтим инде, яшерен батырын түгел. Ир белән кеше өйләнешә, хатын-кыз кияүгә чыга, шулай бит инде. Әкрен-әкрен генә булдыралар бергәләп, әкрен-әкрен кода бу тормыш минем мәсәлән әти-әниләремдә бай кешеләр түгел, бөтенсе гади кешеләр, аның да шулай. Теге ничектер бергәләп красың, бергәләп тормыш итәсең, бергәләп бер тәлинкәдән ашыйсың, әйме?
Шушы интернет шертләре әзрәк барлыкка килгәч, популярлаштырылгач, шушы интернет шертләре шушы начар Виртуаль матур дөньяга кызыгу. Виртуаль шушы матур дөньяга кызыгу башланды. Менә нишләп аларда шулай, әйтәм теге иллюзия. Бездә алай түгел дип, мен инде һәр чак әйткән сүзем бар, әйтәм, булганына шөкер итәргә кирәк. Ул һәрбер теге әйбердә сразу бирелми. Безнең тормышта Аллаһ Тәгалә язган, безнең тормышыбыз һәрбер минуты, секунды язылган. Шуның өчен син анда менә ул бит эштә дә шулай. Менә тырышасың, эшлисең, ул барып чыкмый. Менә барып чыкмый, хут менә стенага барып бәрел, ул барып чыкмый берничек. Аның бер моменты килә. Килеп чыга. Ул тормышта да шулай. Менә кемдер түзә, кемдер менә шушы әйберләр, шушы интернетлар яңартысына бирешмичә, матур әйтеп, бер-береңне аңлап, бер-береңне хөрмәтләп, ул мәхәббәт бит ул, беләсеңме, шундай әйбер, ул 1 ел, 2 ел, 3 еллык кына әйбер. Страсть, дәрт, ул 3 еллык, 4 еллык әйбер. Аннарысын бетә ул, сүнә ул. Аннарысын калырга тиеш хөрмәт. Хөрмәт калырга тиеш. Һәм дуслык барлыкка килергә тиеш. Шуның өчен шушындай әйберләргә бирешмичә, матур әйтеп, тормышны карап, матур әйтеп, аңлап һәм Аллаһ Тәгалә шушы сынауларын биргән сынауларын үтеп яшәргә кирәк дип саныйм. Халыкта әйтем бар бит инде безнең. Юрганыңа карап аягыңны суз дигән. Анда киресенчә чыккан инде. Аякка карап юрганны зурайтырга тырышу. Аннан соң менә якын дустым Айдар Галиәскәровның әтисе Әнәс абыйның әйткән сүзләре бар. Аз ашарсың, күп ашарсың. Менә шушы әкренләп, аз-азлап ашый, барып җитәргә тиеш кеше. Теге русча әйтем бар бит, юлда йөргәндә. Тише идеш, дальше будешь. Шул инде ул бер смыслда бит. Яхшы. Психологларга йөргәнең бармы синең? Юк. Кирәк дип санамыйсың? Юк. Нигә? Бит кай вакыт психологлар кешене дөрес сүз. Хәзер ебетне йөнде психолог юк, менә ул шул әпәт кайтып әйләнеп интернет челтәрләрендә. Анда кемнәр генә юк, инде генә психологлар юк. Алар шушындай психологлар, мен инде исемнәрен әйтеп тормыйм. Анда күпчелек шул гаиләне таркату мәсьәләсе бара. Хәзерге теге современная психология дип әйтәләр бит инде шул нәрсәгә. Мин анда йөрне вообще урап узам, анда йөрне и кешеләргә тәкъдим итәм, хатын-кызларга, ир-егетләргә анда йөрләргә йөртә. Син үзең ничектер теге үзеңә тәҗрибә тупларга тиешсең, үзеңнең тормышыңның менә арткы ягына карап, нәрсәләр булды микән, ничектер үзеңнең теге уйлап, нәтиҗәне чыгарып, шулай яшәргә тиессең дип саныйм. Сүздә юк, теге күбрәк теге мәгънәле әйткән шәхесләрне тыңларга кирәк. Минем беләүемчә, менә кемдернеңдер теге үрләргә менгән, менә шундый ау теге психолог дип әйтәсем килә. Алар бүген кичә укып чыкканнар да, диплом алганнар да бүген анда халык йөрәтеп яталар. 2000 елларның башында хәтерләйм, мин студент булган вакытларда Арча педагогия коллегиятендә укыган вакытта иң популяр үзләштерелгән һөнәр һәм үзләштерелергә теләнгән һөнәр ул юрист иде. Менә ни сарык көтү кебек. Кая карап борылма, юрист, бу юрист, теге юрист, монысы юрист. Хәзер бөтенесе психолог. Хәзер бөтенесе психолог, коуч, нумеролог, әкият, нутрициолог һәм башкасы. Инде киләчәктә бер 10 елдан соң тагын нинди һөнәр барлыкка килер барысы билгесез. Һәм менә яхшы психологларга син ышанмыйм дисең әйбит, аларга мөнәсәбәтеңне аңладым. Менә гаиләне саклап калу өчен нинди гамәлләр кылып карадың, нәрсәләр эшләп карадың? Бер-берегезне бәлкем аңлау өчен нигә шулай килеп чыкканына төшенер өчен билгеле бер адымнар эшләндеме? Әлбәттә эшләнде. Монда бит беләсеңме, бер кирип китсәң, бөтен әйбергә моны яңадан бөтен әйберне казып чыгарга кирәк, әйме? Монда мен бит әле теге сен укып киттең бит соңгы тегене, минем гаебем юк дип. Шунда минем теге ир буларак, минем гаебем юктыр дип саныйм, чөнки кулдан килгәнчә барлык бөтен әйбер эшләнде. Теге без гади гаиләдән, мин дә гади гаиләдән, шуның өчен
Мен әтене рәхмәтлемен, миңа бик акыллы киңәшләр дә бирделәр һәм инде бик яхшы итеп үстерделәр. Шуның өчен гаилә сакларга мен аңлатып карадым кешегә. Менә шушы әйберләр әзрәк булгач, башка битендә беренчедән битендә ул башка сыймаслык әйбер булды. Дөресен әйткәндә, мин бу әйбер шушы әйбер аның тарафыннан эшләнер дип вообще гомумән уйламаган идем. Бер тәлинкәдән ашап йөреп, бер юрга арасында йоклап, дөресен әйткәндә, яшерен батырын түгел. И шундай әйберләр кыландыру ярар теге балалар булмаса, тигени булмаса, әле мин әйтер идем, монда бит әле 2 баланың әтисе мин. Әйтеп карадым, шулайрак, нигә шулай булды, тигесе булай булды, нигә шулай эшләдең дип. Кеше аңларга теләмәде. Шуның өчен Димәк, синең тарафтан барыбер тәкъдимнәр булды, булды, чөнки барыбер 12 ел теге бер генә көн түгел, бер генә ел түгел, 12 ел гомер иткән кешеләр. Аңлатып карадым, кешечә, грамотно, матур иттереп аңлатып карадым. Анда, теге файдасы булмады. Анда стенага сөйлисеңме или анара сөйлисеңме шулайрак. Рәхмәт, җавабың өчен рәхмәт. Без чираттагы турга күчәбез. Без сиңа кичкенә генә десерт әзерләдек. Синең өчен десерт дип атала ул. Синең өчен десерт дип аталган 4нче турыбызга килеп җиттек. Десерт бу очракта куштырнаклар өчендә. Аңлагансыңдар, гадәти генә десерт түгел, десертны гадәттә ахырдан бирәләр бит. Ул баллы була, ул татлы була, ул ширбәтле була, ләкин безнең десертыбыз бераз гына үзгәрәк. Синең каршыңда менә шушы кичкенә генә кара картон кисәге ята дисәк тә була, яки пластик кисәге. Бу планшет артында сорау язылган. Син хәзер шушы сорауны ачып ал, үзең өчен генә укы. Үзең өчен укы, кычкырып укыма. Әгәр дә бу сорауга җавап бирәсең килсә, җавап бирәсең. Җавап бирәсең килмәсә, менә шушындагы десертны ашыйсың. Бу капкач астында теләсә нәрсә булырга мөмкин. Суалчан, кортлар, бүтәкә, белмим анда кызыл борыч, теләсә нинди ризык булырга мөмкин. Ләкин әлбәттә ашала торган әйбер, сиңа шуны ашарга туры киләчәк. Менә хәзер уйла. Мен моны укырга тиешле. Син моны әгәр дә җавап бирәм дисәң, укыйсың. Җавап бирәсең килмәсә, менә укымыйсың, мондагы әйберне ашыйсың. Ойла, Руслан. Монда әйткәнемчә теләсә нәрсә булыр. Менә кырттыра. Бер стакан сотырганын күрәсеңме? Әйдә уйла. Монда инде бөтенесен үзең хәл итәсең. Монда бөтенесе синең кулда. Мин монарга җавап бирергә тиеш икән, мин моны укып, син бу сорауны укыйсың. Дөресме, дөрес түгелме, мин җавап бирәсең, фикереңне җиткерәсең. Әгәр дә җавап бирмим дисең икән, бу сорау гомумән яңгырарга тиеш түгел дип уйлыйсың икән, син каплап куясың да, моны ачасың да, эчендәге әйберне ашыйсың. Икенчесе сорау бирмәсәм ярый. Тулысынча. Беренче сәйбәт. Бу сорауны беләм. Мин тузагы шунда, мин бу сорауны беләм, ул минем белән дә язылган. Нәрсәшәргә тиңде, белмәймдер. Уйла. Бик узакка сузмам, чөнки вакыт бар. Демәк, 3, 2, 1. Нәтиҗәдә син укыйм. Әйдә. Сорау. Хәзерге вакытта очрашып йөргән, күңелеңә хуш килгән хатын-кыз бармы? Сорау. Мен әйтермен. Мин җавап бирмен. Бар. Яхшы. Һәм икенче сорауга күч. Моны укыйм. Әле яңа килгәндә әйткән сорауга әйтәм, моны точно әйтәм чыгарачаклар. Алдан әйтәм, бу мин әзерләгән сораулар түгел, брат. Редакторлар әзерләгән сорау. Мин мондай сорауны бирмәсем. Яра. Социаль челтәрдә, Шаллы радиосында эшләүче кыз белән төшкән фотолар күренә. Сезнең арада нинди мөнәсәбәтләр? Җавап бир. Әйе, фотографиялар күренә.
Бик күп Куйгач күренә инде. Куйгач күренә инде. Халыкта бик кызыксына шушы фотографияларны күргәч, безнең арада мөнәсәбәтләрнең бу теге дусларча дип әйтим, теге ничек җавап бирергә инде? Ничек бар шулай җавап бир? Yok indi нормально все. Менә юрәкнең җавабы. Нормально. Yok, münasebetler гомумән теге эш буенча гына, менә шул. Эш буенча гына. Былай Мин гомердә кызарганым юк, хәзер кызарып утырам. Чөнки ул да тапшыруны караган. Карый әлбәттә. Менә шул инде. Сезнең димәк дусларча мөнәсәбәт. Билгеле бер якынлык юк. Хисләр Хисләр килә дә китә. Кирәк бит син миңа дип. Яхшы. Кабул иттек. Моның эчендә нәрсә барлыгын күрәсең киләме? Менә хәзер менә тәмләй йөрдер инде, шуны ашаган караган. Ашап. Ачып кара. Он ач. Тавык тәпие. Яратасыңмы тавык тәпиен? Кемдер үлә бит аңа? Кемдер үлеп ярата. Тырнагында кисмәннәр. Бу ни? Yok, benim... Avul tamamı, manikürga yürümüyor. Avulda yok, şimdi de beleşke sallar, kas tepelerin, tavuk tepelerini sallar. Yok, şahsen mi? Yok, aşağıdan, ben özüm aşağı mümkün. Ben özüm aşağı mümkün. Koydur kişi kimire. Andar kimirşek. Lezzetlerini var şuna. Şunun şey yok peyger. Yok pes yani, iyi. Şunun bilen devam et, şunun bilen. Elde yarı bu soruğa cevap bergen. Tavuk tepeyi kimir oturur mu? Жамағат, хөрмәтле тамашачылар, әсин тапшыруында қонақта Руслан Кераметдинов идем. Тамашачыларға, шушы тапшыруны караучыларга әйтәсе фикерләрең булса, вакыт килеп җитте. Зур рәхмәт сезгә. Шушындай тапшыруны матур иттерек алып барганыңызча, әбри зур рәхмәт, чакырганыңыз өчен зур рәхмәт. Барлык караучыларга мин нәрсә телим, сез килә исәнлек, саулык телим, юлларыгызда яхшы кешеләр генә очрасын. Һәм инде иң мөһиме илләребез тыныч булсын менә шул. Зур рәхмәт, киләчәктә дә күрешергә, аралашып, дус булып яшәргә насыйп булсын сиңа. Шуның белән шул, тапшыруыбыз тамам. Безне карарга онытмагыз. Киләчәктә берсеннән-берсе талантлы шәхесләребезне сезгә кунакка алып килербез. Яңа сораулар, яңа биремнәр. Һәм инде ТНВ татарча социаль шелтәрләрендә безне һәр вакыт күзәтеп торыгыз. Сау булыгыз.